Көзілі күнел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, көзге көз қарашып тапшыруында. Парижларда сағынам Қазанны деп язған еді қайшандыр Рәдиф Ғаташ. Әмин бұлай деп әйтір едім. Уфаларда сағынам ауылымны, ауылымда сағынам Уфамны, Уфада да, ауылда да дуслар, тұйып, сағынып яшим сіз барны. Исәннәрмісіз, хәлләрегез яхшы дип шанасы килә, башлыйбыз туган тел дулкыннарына киләнгәнсез. Күзгә күз карашып тапшыруын яратканнар, якынрак килегез. Бик кызу булачак. Эстрадабызда йолдызлар күп санлы. Булсыннар, күгебез киң кылачлы. Анда бар да сыя. Һәр берсенең үз юлы. Кемдер елата, кемдер жырлата, кемдер уйлата, кемдер биетә, кемдер күлдерә. Кемдер. Кайсы берәүләр нәкъ шул үз юлы белән генә я жырлата, я күлдерә, я биетә. Ә кемдер әле әйтеп киткәннәрнең һәммәсен үз ишенә җыеп туплый да бер төрле исем Шәриф белән халыкка хезмәт итә. Кем турында сүз бара икән дип кызыксына торгансыздыр. Башкортстаныбызның Таулар авылында туып үсеп, Чаллы шәһәрендә иҗат гомерен сүтә торган шәп егетләрнең берсе Ирек Зарипов бездә кунакта. Сәлам юлладым, Ирек. Исән саулармысыз, хөрмәтле Туган тел каналын караучы кадерле дусларыбыз. Син инде шул кадерле җитез, шул кадерле хәрәкәттә, шуңа күрә беренче сораулардан да башлыйсы килә, бөтен артист халкы дип әйтерлек җәйләрдә ял итте. Сине Инстаграмда карасак та, контактларда бәйләнешкә керсәк тә, һәр даим син гастрольдә җәй буена чаптың, географияңның киңлеге, әйдә шул турыда башлыйк әле. Тынгысыз җаның менә гадәткә кергәнме? Инде мин әйтмим инде хәзер сиңа акча җитмәгәннән генә йөгерәсең дип. Әллә инде эшсез тора алмаганнанмы? Башладык? Менә мин икенче сорауга җавап бирер идем, эшсез тора алмаганнан. Быелгы җәйдән башлыйм инде дөресен әйткәндә, Зифа апа, рәхмәт безне шулай мине чакырганыгыз өчен. Беренче шу передачага инде тапшыруга. Дөресен әйткәндә, мин җәй буе бик ял итәргә дә яратмыйм. Авылда бер-ике көн кылсам, миңа шул ял туры бик шәп була инде минем өчен. Ә инде гастрольгә туры килгәндә, мин һәр җәйне минем традициягә керде инде ул. Менә июнь, июль, август айлары минем инде ул концерт сезоннары. Безнең бөтен артистларыбыз ял иткән вакытта, мин инде һәр вакытта хәрәкәттә, гастрольдә, концертлар. Быел менә дөресен әйткәндә шутладык, июнь, июль аенда гына мин 46 концерт бирдем. Һәм шунда әйтеп тә үтик әле, бик тугры булган дусларың белән йөрдең. Гармунчың да шәп егет, исем шәрифләрен яңгыратсак, аларның да кәефләре күтәрелеп китәр. Әлбәттә күтәрелер. Иң якын дусларым минем. Менә 10 елдан артык инде без аның белән бергәләшеп гастрольдә йөрибез инде ул Илназ Мусаллямов, менә үзебезнең җегет, үзебезнең кадимин әле мин. Елеш районында туып үскән, Карабаш авылында талантлы композитор, аранжировщик, талантлы гармунчы, баянчы җегет Илназ Мусаллямов белән инде без менә хәзер эшли башладык. Электә эшли идек инде. Ул бүгенге көндә миннән аерылгач ялткан вакытта Нәфкать Нигъмәтуллин белән чыгып китә, аннан ялткан вакытта минем белән чыгып китә. Менә без аралашып планнарны куеп инде бергәләшеп гастрольдә йөрибез. Монысы беренчесе. Һәм икенче минем инде менә аерылмас дусларымның берсе, әле без аның белән ныклап кына быел Январь аенда таныштык. Шулай үзебезнеке. Менә Балаговы районының Яныш авылында туып үскән җегет Рөстәм Балиев, иң талантлы җегетләрнең берсе. Үзе менә инде ул оператор буларак та, үзе җырчы буларак та бик талантлы җырчы, талантлы җегет, иң мөһим акыллы җегетләр. Менә мин талантлы түгел, акыллыларны яратам, акыллы җегетләр. Минем сүздән төшмиләр инде алар һәр вакытта да. Үзем инде барыбер да алардан өлкәнрәк булсам да, алар инде миңа күбрәк үзләренең советларын бирәләр. Ирек, син инде горурланып бирегә килсәң, мин Башкортстан егете. Казаннарда йөрсәң, күптән син үз булган. Шулай да синең туган якларың, алыштыргысыз авылың, бик яраткан авылың икәнен мин беләм шәхсән. Тауларда үскән елларга кайтыйк.
гаиләдә ничә бала үсеп, бүгенге көнне бик җылы итеп әйтәсең, барыбыз да шөкер исән дип әйтәле шул хакта. Кем гаиләсендә иртә генә әти-әнисез калгансың, үзең төпчек малай, авырлыгы да күп булгандыр, сөйләп китәле. Зифа апаны сөйләсәң инде үзем турында үзем сөйләсәм, менә шушы күздә күз карашы тапшыруын бер 6 тапкыр озын айтырга туры килер. Бүген инде кыскача булса да сөйләп алырмын. Тамашачылар да инде мин күп кенә гастрольдә йөргәч беләләр инде кайда туып үскәнне. Үзебезнең менә гүзәл Башкортстаныбызның Бүздәк районы, Таулар авылында туып үстем бит инде мин. Бек матур авыл, зур авыл безнең. Аллага шөкер, 6 бала үстек. Менә шушы минем әнием Зәүҗан исемле иде, мәрхүмкә инде. Мин инде үзем 13 яшьтә әнисез калдым. Әни пенсияга чыкты да инде ул йөрәк чире белән китеп барды инде ул. Иртән йокыдан тормады. Шуннан соң инде үз тырышлыгым белән инде тырыштым, укып чыктым мәктәпне. Аллага шөкер. Барыбер дә элек безнең авылда партком секретарьлары бар иде бит. Безнең партком секретаре инде безне һәр вакытта да мине кысты торган иде, сәр тамакка җибәрергә, культура агарту училищесына инде. Анда да барасым килә. Но минем җиңгәй үзебезнең инде Таулар больницасында акушер-гинеколог булып эшли торган иде инде. Медицинага кызыгып киттем мин, медицинага инде. Но уйладым да, 10нчы классында булгач Уфага укырга киттем. Зор горабында урнашкан 1нче медицина училищесына укырга кирдем. Экзамен биреп, үз тырышлыгым белән, анда бит булат та юк, чорт та юк, аны мине белмиләр дә ул вакытта инде. Докладны да яздым, химиядан да экзамен бирдем. Укырга кирдем. Шулай укып киттем инде фельдшерлык факультетына. Аллага шөкер, 1 ел ярым укыгач инде мине алдылар армияга. Армия сафларына киттем, мин Германиядә хезмәт иттем. Бик күп шәһәрләр күрдем. Аллага шөкер, әле дә сагындыра. Бер барып кайтасы килә мәшгуль Германиядә үземнең хезмәт иткән җирләрне. Шуңа күрә авыр иде укыган вакытта да. Укыган вакытта авыр иде. Тырышып тормашып инде җылый укыдым инде мин. Кирәккә санаганмындыр инде мин аны бары да. Но барыбер да укымыйм. Файдасы менә синең гомереңдә файдасы тими калмагандыр бит. Бу яклап алган һөнәрең. Юк. Булдымы? Аллага шөкер, булды. Эшләрем бит әле мин укып чыккач укыган вакытта да мин тырышып тормашып укыдым, инде стипендия да алдым. Әле җегетләргә ул вакытта тулай торак та юк иде. Мин инде эшкә урнаштым, бактер булып утырдым. Тулай торакта, менә укыганда укыдым әйе. Теге гаеп итмәсләр, Бәдрәфтә җыйдым, спорт залда җыйдым мин. Мәгълүм 70 сум акча ала торган идем, 30 сум стипендия. 100 сумга мин яшәдем, рәхәтләнеп. Пельменнигә дә киреп ашый торган идем. Менә шул дворец спорт янында бер премьерны калдырмадым башка театрына мин. Һәр вакытта башка театрына җир торган идем. Гармунда тартып үскәнсең. Сәнгатьне яраткансыз, җырлап торгансыз, биеп торгансыз кемнән? Әти ягыннанмы, әни ягыннанмы? Минем әти белән әни авылда иң стажерчылар иде. Менә мин кичкенә вакытта безнең авыл зур бит. Бу уеннан буена безнең 5 километр диләр, үлчәгәнем юк. Дөресен әйткәндә, элек бит инде тамада сүзе юк иде, табын карашы булган. Безнең әтки белән әнкәй шундый мәҗлесләрне үткәргәннәр. Шундый ямлы матур җәй көннәрендә тынлык бит инде, сандугачларына сайрый. Теге авылның ушында аш бара инде, шунда мәҗлес бара. Безнең әтки белән әнкәй җырлый торган булганнар инде. Бу эштәге безнең авыл халкы инде карагыз әле, Миннәгазим белән Зәүҗәннең тавышы безнең урамга ишетелә дип, шундый истәлек итеп сөйли торганнар, әле дә сөйлиләр әле. Әнкәй бик моңлы итеп җырлый торган иде. Ничә ел яшәп калганнар шундый матур итеп парлап. Яшәделәр, әникәй инде 51 яши үтне белгән вакытта әле әти яшәде. Әтигә менә 10 ел булды инде киткәненә. 79 яшьтә китеп барды. Туганнарда бармы? Менә син гармунда уйныйсың, сәнгатькә дә тартылдың, калганнарда бармы гармуннар уйнаучылар? Бар. Җырлап торучылар бар икәнен беләм инде. Бар. Апаң да бик моңлы итеп җырлый. Минем мәрхүм әнкәем иң беренче пенсия акчасына гармун алып биргән иде. Менә ничек өйрәнгәнне мин хәтерләмим, бер 2 ай эчендә мин шул гармунда уйнарга өйрәндем. Мин сыздырам әле тамашачылар да белми торгандыр минем гармунда уйнаганда. Ишеткәннәре дә күбесенең юктыр әле, ди Ирек. Ә менә хәзер ишеттерәбез. Ал әле гармуныңны, Ирек. Әйдә, җырлап ишеттер әле телевизор караучыларыбызга. Күптән уйнаган юк.
Сыңмы яшьлек хисләремне җырларыма кушылып җырласам Башы төшмәсенме йөрәгемә Мәхәббәтем белән җырласам Минем белән тормыш сукмагыма Риза булырсыңмы үтәргә Аерылганда вәгъдә бирерсеңме Кабат кайтуымны көтәргә Минем белән тормыш сукмагыма Риза булырсыңмы үтәргә Ayrılganda vəg'də birirsіңме Кабат кайтуымны көтәргә Ай, афарин, таулар урамнары буйлап җырлап үткән кадәрле булдык. Таулар тыңлап утыра торганнардыр, их, үзебезнең ирек дип. Ирек, менә медицина юлыннан һөнәрне сайладың да, капылт булдымы ул хәл карар, әллә уйлана сәнгатькә тулысы белән бирелдең дә куйдың. Мен медицина училищесында укыган вакытта РТИ мәдәният сарае йөрдем. Танылган баянчы безнең инде Сара Мөхәммәдҗанова бар иде. Барыбыз да хөрмәт иткән Сарапабыз. Ул мине нык ярата торган иде. Менә шу укулардан чыгу белән мин шу РТИ мәдәният сараена китә торганым кич белән. Кич белән һәм инде күп кенә шу Уфаның төрле оешмаларында без Кызыл пишмакларда, менә заводларда йөртә торган идек инде. Менә шундый вакытларда йөреп инде мин инде шу филармония концертларын бер вакытта да калдырмый торган идем. Менә Кәтүк абыйларны безнең арадан киткән Кәтүк абыйларны бит инде шунда карап үстем. Менә шуңа соклана торган идем Кәтүк абыйга инде мин. Мин дә артист булмадым икән. Мин дә ниндидер образ тудырып Кәтүк абый кебек чыгасым килә сәхнәгә дип менә өметләнеп утыра торган идем шул филармония концертларын карый. Шуннарсын инде барыбер дә күңел сәхнәгә тарта бит менә. Укып чыккач мен ел ярым эшләдем дә инде шу медицина буенча инде Уфада да эшләргә туры килде, больницаларда да эшләдем. Соңыннан инде үземнең районга направление белән кайтып киттем, бездә санэпидстанциядә эшләдем инде. Шу санэпидстанциядә эшләгән вакытта каяндыр Ульяновский өлкәсеннән бер группа йөри алып баручы эзләп. Һәм миңа шу район мәдәният йортына шалтыраталар, килеп китәләр, менә шундый нәрсә дип. Мин инде шу бер ел эшләү дәверендә ничек алып таныштым да, 2 көн эчендә заявление яздым да, увольняться итеп киттем, менә шу үзешчән артистлар белән чыгып киттем. Беренче генә анда инде без авыл тирәләрендә йөрдек инде Татарстан буйлап инде алар белән инде. Соңыннан инде шу Чаллыга урнаштым инде мин. Чаллыга килдем. Чөнки Чаллы шәһәрендә минем икенче апам тормышка чыккан иде. Кунакка баргач, Чаллы миңа бик ошады. Менә инде Рида апам әйтәм, мин монда калам. Чаллыда калам, кайтып китмим димен инде. Калу белән бит әле эш кирәк, сиңа Чаллыга килдең дә сәхнәгә мендермиләр бит әле. Әле бер ел эшләдем мин КамАЗ заводында. АК машиналары чыккан вакыт буяучы булып эшкә урнаштым. Үтмәгәнең калмаган икән, Ирек. Менә шу АК машиналарын буяган вакытта КамАЗ мәдәният сараенда йөри башладым, шулай ук нигә кружокка. Анда инде талантлы композитор инде Сердәш ансамблен җитәкчесе Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Ринат Гобайдуллин группасына эләктем. Менә шунда инде Ринат абый белән танышып, шунда эшләп Ринат абый инде әйдә перевод белән безнең КамАЗ мәдәният сараена күчте. Анда мин администратор булып эшкә урнаштым. Концертлар оештыручы, концертны алып баручы, җырчы буларак, менә шу коллективта 3 ел. Менә кайдан ук сиңа тәҗрибә килә башлаган булган оештыру сәләте. Шулай бит. Кискен юморга менә шәхсән өстенлек бирәм юмор буйлап. Минем сәләтем шуңа тартыла дигәне кайчан үзендә тоемлы булды. Юмор буйлап менә шу вакытта инде мин теге Сердәш ансамблендә килгән вакытта шундый мин анда концертларны алып бара торган идем. Анда җырчы буларак кына чыгыш ясамадым мин, алып баручы буларак, юморист буларак һәм шушы менә мин Кәтүк абыйдан туган юморларны үзем сценарийлар язып, үземә костюмнар алып, шушы образларны мин уже менә Сәкинә образларын мин 92нче елны сәхнәгә алып чыктым. Менә 27 ел. 92нче елдан бирле Сәкинәне онытмалы түгел, Ирек Зарипов турында әле белмәскә дә мөмкин, ләкин Сәкинә Түти турында белмәгән безнең мөселман халкы юктыр. Хәтта башка милләт кешеләре дә. Шуның араларында өйләнү, көйләнү дигән вакыт аралыгы бар. Менә бу вакыт сиңа кайчан килде? Сиңа ул мөхәббәт белән килдеме? Әллә очраклы булдымы? Әллә ул синең ничектер
тәкъдим белән ничек Бул инде булды икән дип беләсе Теге- килә бит әле. әйе, мәхәббәт белән өйрәндек 98 елны. Һәм дә инде яшәдек инде 1-2 ел. Улым туды бит инде. Улым туды, әйе. Тормыш булгач төрле хәлләр була инде. Нишләптер сәнгатьтә аңлашмаумы, Нәрсәдә бәлки килеп- бер-беренең күңелен аңламаумы, нишләп таркатып Шулай булгандыр ул теге Куйдыгыз. үземнең Айдан. теге хәләҗифетендә теге гаеп итеп булмый, үземдә гаеп итеп булмый. Ул арада ниндидер аңлашылмаучылык булгандыр инде. Шундай ноктага килдек тә инде теге сүз ярыштырып, теге генә инде яшәп булмый бит инде. Мин андый нәрсәне үзем вообще яратмыйм. Теге әрләшү, нервы бетерү, аны таркаларга туры килдек инде без. Дөресен әйткәндә. малай белән мөнәсәбәтләр бүгенге көннән ни хәлдә? Әйбәт, малай белән әйбәт кенә, нормально. Малайда бармы сәнгатькә тартылу? Юк, Бөтенләй ул икенче. армия сафларында хезмәт итеп кайтты. Ул юридик колледжны бетерде. Бүген көндә менә Чаллыда заводта инде шул юристлар белән эшләп йөри. Инде вакыт аралыгы бик күп тә яшәлмәгән гаиләгез белән шулай бит инде шуннан бирле син менә үзең генә бөтен якны үз өстеңә алып шулай алып барасың. Менә иң мөһиме, иң халыкка нык якын булганнан ерак китәсе килми бит әле. Бу Сәкинә түти образын каян уйлап чыгарган ул ирек диярләр. Аның башы кайдан булды ул? Берәр кайда күренгән, берәр хәл вакытында күреп калдыңмы? Үзең уйлап чыгардыңмы? Каян килеп чыкты бу Сәкинә? Менә шул бит тагын үткәнгә әйләнеп кайтасым килә инде шул Катюк абыйлар образына инде. 92 елны шул Сердәш ансамблендә эшли башлагач, без Корбан бәйрәм үткәрдек июнь айы һәм без чакырдык Ринат Гобайдуллин белән менә Уфадан Нәфис апа белән Ризван Хакимовларны. Үзебез иншалла Корбан бәйрәменә зур стадионда концерт куйдык. Һәм менә минем танышуым Ризван абыйлар белән менә шуннан китте инде. Алар минем күреп алдылар да шулай бик оста җегет икәнне инде чыгып йөри торган җегет икәнне күреп алдылар да үзләренең группасына чакырдылар. Әйдә эшләп карыйк әле бер ай дип. Бер атна ике атнадан алып чыгып киткәннәр иде. Бер ай йөреп кайттык алар белән. Шулай Баймак, Сибай якларында беренче тапкыр булдым мин 92 елны. Гөлдәния Хәйруллин алар белән бергәләшеп инде 5 кеше чыгып киттек гастрольгә. Шуннан китте. Зәкинә образы менә шуннан туды минем Ризван Хакимовлар группасында. Бердә тузмый да, онытылмый да Тузмый торган да, образ. тузмый Ул инде торган. синең визит карточкасы. Визит Исәңдә була. карточкасы. Кайбер инде бик күп бит инде гастрольдә йөрим инде. Теге кайбер кешеләр дә әйтә торгандыр диләр. Туйдырды инде дип. Инде мин аның теге сүз образларын алыштырып торам, яңартып торам биюләрне инде биюне карарга киләләр. Сәкинәсе шулык кала килә. Сәкинә бит тормышта төрле хәлдә, төрле халәттә була. Һәм ирек Сәкинәне биргән сайын яңартып башка төрле халәтләрдә бирә. Кызыклы барыбер да Сәкинәгә тагын ни булган дип карыйсы килә, барыбер көтәбез. Көтелә. Менә шулай үземнең егетләр белән йөрим бит инде мин Илназ Мусалямовлар белән, Рөстәм Валиевлар белән кай вакытта бит кайфтә булмаячак була. Концерт бара. Кайф юк инде. Барыбер да 2 сәгатьнән чыкта тырышып эшләргә кирәк, авыз җырырга кирәк. Бейсе килмәй. Әйдә җитәрмәйтә мин икенче образ белән чыгыйм әле. Алар инде миңа килеп, Ирек абый син нәрсә сөйлисең, халык бит шуны күрергә килгән. Бер-ике тапкыр булды шулай күрсәтмәгән чаклы егетләр мәйдан юк мин. Чыга алмыйм, бия алмыйм. Соңыннан миңа тамашачылар белән ничек атылдылар. Мин аны сез үз алдыгызда китерә торгансыз Иң кызыклы тәңгәлен төшереп калдырган диләр инде алар. Беләсезме? Ул бит менә хәзерге заманда менә авылларда йөрибез. Теге урта буын вәкилләр дә килми. Әбиләр, бабайлар киләләр. Беләсезме? Кызганып куям мин аларны кочагында. Менә шатан-бутан таякка таярап, бер вакытта култыкка таянган әби килә инде мескен концертка. Менә безнең 30-40 яшьлек менә мәсәлән гаеп итмәсләр, укытучылар, менә садик хезмәткәрләр бит алар бик йөрергә тырышмыйлар алар безнең концертларга. Ирек бәйрәм ансамбле бик мул гына өлеш синең иҗатыңа бу хакта. Әйе. Ул минем бик зур хатирә калдырды инде. Рәхмәт менә шушы мин Чаллыга килеп барышкач инде йөреп кайткач Ризван Хакимовлар белән дә күп йөрдем. Һәм инде менә 96 елдан мин инде 4 ел менә Хания Фәрхи группасында эшләдем. Алар миңа килделәр, минем өйгә килделәр даже. Шулай әйтер. Мин ул вакытта әле шушы Сердәш ансамблендә эшләгән вакытта Салават җыр театрында да баш администратор булып эшләдем. 2 ел эшләдем. Салават Фатхетдинов группасында да мин инде аңардан рөхсәт сорадым. Саваза кешмәйтәм. Менә шулай Хания апалар килделәр, алып баручы кирәк. Ирек үзеңә кайсы як уңайлы, мин сиңа бер әйтә алмыйм диделәр инде.
Шуңа күрә мин әйтәм әле яшь вакыттарак өзәк сәхнәгә күтәреләсе килә, сәхнәгә чыгасы килә дигәч, Хания апа белән чыгып киттек инде без. 4 ел кайда гына булмадык, кайда гына йөрмәдек, кемне генә күрмәдек. Хания апа инде ул мине бик зур дәрескә өйрәтте. Yazlar җиткәч кайтырман, кышлар булып талпынып, басылмасмы йөрәгендә сагыш ялкыны. Ак каеннар каршылар, юлларыма тезелеп, сагындым авылым сине өзелеп. Ак каеннар каршылар, юлларыма тезелеп, сагындым авылым сине өзелеп. Контактларыңда да синең төрле халәтең бар. Менә кайбер вакыт бисем килми, кайбер вакыт көлдерәсе килмәгәндә, үземнең көләсе килмәгәндә дә дигән кебек. Дулап йөрисең, ирек. Бүтән яклап барсың. Туган җанлысың. Туганнарны әлдән әле җыештырып аласың, җыясың. Апаларың да бик елгырлар. Туганнарың, абыйларың белән үзелешеп торасыз бер-берең өчен, ләкин өйгә кайтасың, бикле ишекне үзең ачып керәсең дә үзең чыгып китәсең. Шул кадәрлек сәнгать әһелләре арасында йөрисең. Шул кадәрлек кайнап торган тормышта шибәр ханымнар арасында йөрисең. Ник һаман да тормышны икәү итәргә җайлаштырып китмәде икән дип, әнә теге якта да кызыксынып утыра торганнар бар. Бар алар, дәрсен әйткәндә әле менә бүген генә менә хәзер бу эфирдан чыктым да, иртәгә Казакска барам дип кирәми кычкырып әйтә алмыйм. Бәхәтте бәлки шундый көне килеп чыгар ул. Көтәсеңме син шундый бәхетне? Шундый бәхетне көтәм. Хәтта синең матур итеп контактта менә әле белешмәләр синең хакта берникадәр алган булсам да, тагын бер кирип айкап чыктым. Анда син бик матур канатлы сүзләр алып кайлардандыр бөекләрнең сүзләрендә үзеңә язып куйгансың. Әйтик, менә мәхәббәт турында язылганнарыннан мәхәббәт өчен көрәшергә кирәк, бәхет өчен көрәшергә кирәк, ирек кенә дип язылмаган дип уйлыйм, үзең өчен дә әйтелгән сүзләрдер. Хәтта аякларың канап егылганда да мәхәббәт өчен көрәшүдән туктамаска кирәк. Яки икенче юлларда син язгансың, тәрәзәдә бармак белән язам исемеңне, көтәм сине дип. Менә бу кемнедер көтүме, бәлки синең күңелеңдә ул образ яшидер, бәлки кемгәдер гашык булып та безгә әйтми генә торасыңдыр. Урын бармы икән күңелендә ирекнең дисәләр? Яшьләребез барса да күңел бит әле бар бит безнең дөресен әйткәндә мин бәлки дөрес әйтмидер, бала чаганак шикелле. Шулай бит ул. Ул менә мәхәббәт темасына кирип киткәч инде ул 50дә дә мәхәббәт, ул 70дә дә мәхәббәт, 90да да мәхәббәт дип уйлыйм мин. Ул дөрес икән, мин аны сорашканым да бар, дөресен әйткәндә. Шуңа күрә әле мин теге барыбер дә теге беткән, югалган кешеләрдән түгел. Шуңа күрә менә бер ноктасы килеп чыгара ала бирсә, бер көне миңа әлбәттә күп язалар, контактларга да, интернет челтәрләренә дә мәхәббәт аңлаталар, дөресен. Яшәр батырын түгел бит инде. Гашык булучылар да күптер, автографлар сораучылар да күптер. Теге аерылыштык, теге уртак тел таба алмадык дип беренче тормыш иптәшемне бәлки язмыш кире безне кавыштырып куяр. Кем белә? Хәтта монысы кызыклы. Хәтта әле ансы да бик шигелмәгән күңелеңдә, шулаймы? Юк, шигелмәде. Ул барыбер да беренче бит инде ул. Барыбер да бәлки әле характерларыбызны бер-беребезне аңлап, бәлки без икебез дә ялгышканбыздыр дип бер-беребезне. Әле ул да бер үзе ялгызымы? Ялгызы. Бәлки ул мине көтә торгандыр. Шундай әле бер матурлыкта тукталыштабыз. Шулай булса, чөнки әле безнең артык көннәрдә уртак шатлык малай бар. Безнең җимешебез бар. Әйе. Малайбыз башлы күзле булды. Аның үз тормышы дөресен әйткәндә. Онак бармы әле ирек? Әле аны юк әле. Көтәргә инде. Әле быел гына өйләнде. Алла бирсә. Шуңа күрә мин бер кемгә дә теге ачу сакламыйм. Бәлки мин үземнең ялгышлыгым бардыр. Булгандыр ул вакытта яшьлек сыйфатларымда
чыгып чыгарсаң. Менә әлеге көндә вакытлыча гашык булулар үткәргәнең бармы? Мәхәббәт турындагы җырларны бик яратып башкарасың. Туган як, син инде патриотик күңел синдә. Туган якка бик матур җырлар җырлыйсың, ретро җырларны алып җырлыйсың, күпчелеген гармоннарда уйнап җырлыйсың. Һәм мәхәббәт турындагы җырларны үзенчәлекле шундый бик күңелең нечкә итеп бирә беләсең. Тоемлавың бар. Гашык булып алулар бармы әлеге вакытларда? Гашык бар инде ул теге менә мин сиңа үлеп гашык кылдым, син тора алмыйм дип кенә әйтә торган теге. Әле бөдрәләр бетмәгән тырр дисең үзеңә. Бар инде, туктатып кала торган минутлар бар. Очраша торган дуслар дисең бик күп. Ул бит инде теге очрашып, кайдыр кафеларда, рестораннарда утырып кына, бер вечеринкаларда утырып кына ул теге утырдык та мәхәббәт аңлату дигән сүз түгел. Тормышны алып китеп булды. Анда безнең Яшьлекне сагынасыңмы? Менә авыр гына бала чакта үттем дип әйтеп куйдың. Кайтыр идеңме син яшьлеккә? Зибаба, мен бу яшьлеккә кайтмас идем мин. Кайтар идем бер 23 яшькә кадәр. Кайтсаң да, бәлки кайсы тәңгәләрне кабатлап үтәр идең. Кире әйләнеп кайтар идем безнең менә шу яшьлегемә дип әйтәсем килә инде. Үземнең теге үткән кичкенә вакытларга мен әйләнеп кайтмас идем. Авыр үстем мин дөресен әйткәндә. Шуңа күрә ул яшьлек елларын мен теге кайтын дип әйтсәм дә үкенмим. Ирек контактта булай дип яза. Дусларның күпчелеге кирәк чакта гына дигән, шулай ук ниндидер бер аз сызыклап куйган тәңгәлең бар. Ни өчен әйтелгән икән бу? Дуслар күп иде бу. Күп. Мәлдә дуслар күп бул. Дуслар арасында да иң якын дусты була диләр бит, Дэвид. Менә дигән фикер бар. Язучыга язган бит инде. Мин аңа да ышанып бетмим, дөресен әйткәндә. Мен үзем бит инде теге һәр кемгә мен теге ярдәмчел кеше. Мин бер кемгә дә үземнең кулымнан килмәсә, килмәгән әйберне аларга мен тәкъдим итәм. Һәр вакытта да гел тырышып, тырмашып, ярдәм итәргә тырышам. Күп кенә яшьләрне менә сәхнәгә алырга чыгарга тырышам. Күпмедер менә сәхнәгә чыгып, халыкка таныттырып йолдыз ясасым килә. Алар да булдылар. Ну, рәхмәт сүзләрен кайчаганда бик ишетеп тә бетермисең. Ничектер синең яктан бер кыек нәрсә табалар. Күпме тырышып, тырмашып, аның өчен эшләгән вакытта да сиңа ничектер кара йөз белән караучылар да булды. Аның исемнәрен әйтеп тормыйм инде. Үзләре карап утыра торганнардыр. Менә шундый кешегә яхшылык эшләмәй икән дигән фикер дә бар икән ул. Но ансыз да булмый. Кешегә яхшылык эшләргә кирәк. Менә әле мин шулай мин интернетта карап барам бит, менә безнең Казанда Болгар радиосы бар. Болгар радиосында Фаил Гыйматов дигән алып баручы. Ул быел хаҗга барып кайтты инде. Ул язып тора, мин кызыксынып торам инде шундый аның язуларыннан. Нәрсә ди? Коръән укып кына, ораза тотып кына, аҗмакка керәм дип уйлама, кешегә изгелек эшләргә кирәк икән ди. Менә шушы фикерләрне тупладым инде мин. Аны элек тә белә торган идем инде, яхшы гына муллалардан әйткән сүзләрдән ишеткәнем бар иде. Менә шул девиз белән яшим әле мен бүгенге көндә. Гомумән синең өчен әүлия ди. Кеше кем ул? Яхшы кеше дип әйтсәк, матур сыйфатлары синең өчен ул нинди кеше? Әүлия кеше инде, әүлия кеше бездән өстен кеше буларак мин уйлыйм инде әүлия кешене. Менә бит инде Өстенлеге нидән гыйбарәт дип әйтер идең? Бездән дә яхшырак кеше дип уйлыйм инде мин аны. Бездән дә яхшырак кеше бит инде. Менә бит әүлия зиратларына баралар бит инде. Менә дини кешеләр бит инде. Ул бит инде ниндидер теге дәрес алырга баралар микән, алар шундый җиргә җырлар бит инде әүлия зиратларына. Мин нык зур, бик кеше дип уйлыйм әүлия кешене мин. Мондай гына үзебезнең кебек кенә теге зур, акчалы кешене генә чутламыйм мин. Бездән өстән теге может дини кешене мин чутлыйм. Иреккә әллә нинди җитди сораулар бирә. Ирек килгәч, бер дә күлдермиләр бит әле булар дип утыра торганнардыр. Ирек, әйдәле шул минутларда гына шын Ирек Зарипов туган телдә кунакта икәнен күрсәтеп, тиз ара гына берәр мәзәк безгә эшләп ала аласыңмы? Тиз генә. Әйе. Менә җайларга утырыгыз әле. Менә Шунда Ирек тиз бездә. генә сәкинә булып киенгәннәрне әйбит. Менә шулай итеп бәйлисең тиз генә 1 минут эчендә. Буларны аста күтәреп куясың да. Менә килештерә бит әйме? Ошады, бөтенләй сәкинә булды бу. Сәкинә тәгезен танымый торасың менә. Кырымнан кайтып киләм итәрне җанкайларым, Кырымнан кайтып киләм. Нигә бармаска? Хәзер бит Кырым үзебезнеке. Быел җәй 5нче тапкыр бардым. Бардым да кайттым, бардым да кайттым, бардым да кайттым, бардым да кайттым. Балалардан монда бит мен җанкайларым, балалардан җибәреп кенә торалар.
Bir kişi kaytıp konamda çıkarı jibereler. Bir kişi kaytıp konamda çıkarı jibereler. Digrak da tege aşıt balakayımdan ondan jan kaylarım. Aşıt balakayımdan. Üstü bit hazır. Üstü. Jigit boldu. Üylendi. Nişiktir özümüzden Tatar kızını almadı, Ermeni kızını aldı. Elletege kanları şul yaktan bulgan ekeninde. İsingizde bulsa, men de bittigi yaş vakitda. Ermenistan'da. Ararat dağlarında. Yol itken vakitda alıp kaytkalı demettigi aşot balık. Şol tilning işin kişilerge söyleyeyim de taşlayayım de. Bir sekret atalmayayım janakayım. Bir sekret atalmayayım. Mine şol kelin turunda söylep alasım kele janakaylarım gaybet bulmasın. Azrak ağımına çıkarıp alasım kele. Mine kirip kısıldı mine. Nikak çıkarıp bulmay. Mine iş bölmeli fatırda yaşayız. İşimizge her birimizge birer bölme. Kişiden aşıyız, işemiz, otla sündüremiz de iciklarga jatabız. Ni senin көңелеңне төшерергә мөмкин? Нәрсә сине елата тормышта, нәрсә сине буйыктыра? Нем концерттан соң менем кей биткәне юк бер вакытта. Мен менә алкышлап утырганда 30 кеше утырган, менә анда 100 кеше утырган. Менә басыплар кул чапкач, без инде егетләр белән инде бер-беребезгә кочаклашып инде куллар беришеп, менә шулай сөенәбез. Менә дөресен әйткәндә. Мен инде үземнең бала инде ул теге кайф булмаган чакларда, ну барыбер да концертны үзгән юк бит инде, барыбер да тырышасың, тырмашасың, авызың җырып булса да дәртләнеп, җырларыңны да бирәсең, мәзәкләреңне дә сөйлисең дигәндәй. Шуңа күрә кайфсезләнеп йөргәнем юк, дөресен әйткәндә. Мен үзем теге водитель буларак та бит инде ул кайфсез чакта анда бит утырырга да ярамый. Рульдә йөргән вакытта. Төннәр буе йөрибез, концерттан соң икенче шәһәргә барып кунабыз дигәндәй. Шуңа күрә Шулай да кыен чакта яки зур шатлыкта, яки бик эч пошканда кемнең телефон саннарын җыясың? Минем үземнең сеңелләрем бар Жаллыда. Без еракка тормыйбыз, менә аларның йортлары. Алар янына кирип чыгам. Алар миңа керәләр. Тиздән минем настроением бетте дип моңаеп кирмим инде мин теге. Сөйләшеп алам телефоннан. Шуңа күрә өстәл һәр вакытта да безнең. Аллага шөкер, сеңле кешеләргә дә керәм. Апам да җинем Жаллыда тора. Нашул? Кайфсызланып, теге моңаеп утырган юк минем. Дуслар күп, Аллага шөкер. Инде дә бүздәк бәлешләрен гел апаларың пешереп тора торган икәнен, ирек булган җирдә гел бәлеш бар икәнен бөтен артист халкы, сәнгать әһелләре белеп биткәннәр. Шулай да йортта үзең булашмый булмый, аш-су бүлмәсенә керми булмый, үзең әзерлисеңме, сиңа берәрсе килеп җыештырамы, өеңне әзерлиме, менә ирек бер үзе нишли, азык-төлек белән кемдер булышамы сиңа, үзең әзерлисеңме, нигә өстенлек бирәсең, нәрсә әзерлисең? Юк, минем өйне җыештырырга минем өйне туздыручы да юк. Кем туздырсын минем? Мин инде кайтып, минем бит өй гостиница кебек кенә ул. Кунакхана. Мин айына анда бер 3-4 көн кунарга, агы, үземнең өйдә. Минем счетчиклар да әйләнми. Рәхәт икән Килә миңа. Аллага шөкер, ул яктан. Юк, ашарга пешерергә мин үзем оста. Нәрсәләр ярата икән ирек пешерергә? Мен плов пешерергә яратам. Плов әле авылда кайтсам да, апа үзенчә пешерә бит, апам әйтә, мин пешерим әле. Шул бер көнне әле кайткач пловны пешереп мактый инде, кара синең ирекне дә тәмле битте. Аша бетермәгә әле яртысын әйдә банкага салып, чалдыгап китегә әле дип, алып киттек анса сеңелләрне ашатырга. Аннан соң мин пас пешерергә яратам менә яңа ел вакытларында. Духовкага куеп. Духовкага куеп, рукавалар пешерергә яратам мин. Минем бик кыстача, мен мактанып әйтәм. Менә берәр дуслар килсәләр ала бирсә, сыйлармын дип. Миңа килгән кешене мин һәр вакытта да шундай ризыклар асылыйм. Мин теге камыр ашларымнан макталырлык рәтем юк минем. Тубашла китә белмим, берәшә сала белмим. Но инде андай ризыкларым мин, Аллага шөкер, мин ресторан кебек өстәлләр әзерләп. Шулай булгач ни, менә кайдан өйдә чиста җыештырылган, ашарга пешерә, хатын кызы бу хәлләре борчылып торасы да юк, шул йөрәк кенә кыбырдап, ялгызлык дигәне генә алга килмәсә, этәреп килә бит инде ул күңелне ялгызлык дигәне, шулай бит ирек. Инде дә әйтә торганнардыр, ирек күпме сәхнәдә бии, күпме сәкинәт үти булып чыгышлар ясый, башка мәзәкләре белән дә шул кадәрле гәүдәне ничек саклый, әллә бу тумыштан шулаймы? Без белгәннән бире шул ирек бит инде диләр. Бу хакта Барыбер дә яшь бара инде ул. Гәүдә төзелеше ничек шулай тора? Мин нәрсә яратам, шуны ашыйм мин. Менә мин дөресен әйткәндә каймаклап чәй эчәргә яратам. Миңа каймак кирәк.
Авыл каймагы кирәк менә. Ишетеп торыгыз, ирек барган Рәсенә кунакка барсына. гастрольләрдә каймак алып сәхнәгә менсәгез, шәшәгеннән дә арырак булачак. Каймак, токмашлаш яратам мен, тавык итләр яратам. Менә шушы мен тегендә генә определенный гына. Тукмашлы аш, тавык итләрен бик бүктергәнчә ашамый торган гәүдә икәне күренә. Инде конституция белән дә бик отышлыдыр, ләкин бик аз микътарда ашый торган соңдыр ирек. Шулайдыр. Менә бу имиджны менә бер көнне карар кылдың. Эшләпәне салмыйм, сәхнәдә дә күзлекне киям. Кайдан? Мыек бит инде гел бар, без белгән ирек. Бу имидж миңа бер 7 ел элек кенә керде әле. Мен элек бик шәпәләр кими торган идем бит. Ну, теге барыбер дә теге чәчсез утыра микән ирек Зарипов дип утыра күрмәсеннәр әле. Чәч, Аллага шөкер, чәчләр бар бит. Шуңа күрә барыбер дә әйтәбез, теге яшьләр списогында. Теге модный чыгасы килә сәхнәгә. Конечно, мотор костюмнар киясе килә бит әле. Яурыннар турайып китте. Шуңа күрә әле фәка үземнең яшьләр коллективы, шуңа күрә бит инде бик теге карт олорак образда чыгасы килмәй әле фәка. Болай да тормышта мәзәк күп. Сәхнәдә генә түгел, шулай бит. Үзең нинди кызык хәлләргә калганың бар? Гастрольләрдә, сәхнә артындамы, чыгыш вакытындамы? РТИга киләм дә концерт оештырырга ул вакытта. Изен себерүчесеннән администраторына кадәр да урыслар иде. Урыс милләтеннән. Әле бүген дә кирип чыктым мин анда. Урыслар инде. Алар теге мине килгәндә күрәләр дә: "Ой, Ирик приехал, наш Ирик приехал. Ирик, ты так хорошо поешь. Ну болтаешь на сцене, болтаешь, но все равно интересно на тебя смотреть", диләр. Митем нәрсәсе интересный дип әйтәм, бит зоопаркта митем клоун түгел дип тегеләргә инде. Балтаешның бит иштәлеген аңламыйлар бит инде алар. Ну, алар менә минем концертка кирип карыйлар. Менә урыс милләтеннән булсалар да марҗапалары, мине яраталар менә мен шу күңелле бит инде. Һәм шу РТИ мәдәният сараенда концерт куйган вакытта Хания Павлян инде. Издерәм инде менә халыксызлыгра мин Сәкинәне бейим. Ул һаманда ничектер яңартасын килде костюмны инде ул вакытта. Бу костюм түгел, икенче ялтырлы күлмәк иде, кысыбрак тора торган һәм барыбер дә теге арт якны әзрәк киңәйтер өчен менә шундый гына бер теге мендәр Мендәр кыстырып куйдым инде артка инде бейгән вакытта. Азартланып бейим инде, мары бийләр инде. Һәм шушы мендәр минем теге колгот кешенән төшеп, тезгә кадәр төшеп бетте. Халык нәрсәдән көлә икән, үзем көләм, үзем бия алмыйм, булай гына аякларны икәрем аерым бейдем дә кирип киттем сәхнәгә тизрәк. Тартып чыгарып, кире сәхнәгә чыгып, шул биюне биеп бетердем. Менә гомеремдә беренче тавышы кызык булды. Мендәр төшеп китте артта. Интернет дигәннән Инстаграмда да бик каты утырасың дип әйтә алам инде. Үзе бик зур эш әле ул. Аны алып барырга кирәк контактта да. Анда менә яхшы сүзләр язучылар да бар. Бик җанга тия торганнарында тезеп салучылар да бар. Шуларына мөнәсәбәт. Бүген ачып карасалар да мин анда алдашмыш әйтәм, миңа тәнкыйть сүзләре әле язганнары юк. Ну, теге нигә одноклассникларга качаганда язалар, шул бер-ике генә булды инде, ул мәшһүр Сәкинә образы инде. Шуңа күрә, ну инде туйгансыз инде. Ну әле мин менә тамашачылар алдында да әйтәм, Алла Ходай сәнәтле бирсә әле 70-кә кадәр аяк йөрсә, мин ул Сәкинә образын әле ташырга тырышмыйм. Сәкинә образлар белән бергә тагын матур күңелле образлар тудыра торган ирекнең бу мизгелгә үзенең планнары бардыр. Уфа тамашачысы, Башкортстан безнең туган тел каналын инде тирә-як төбәкләрдә дә бик карыйлар. Нинди өметләр баглыйсың киләчәктә, быелгысы елыңа, алдагы елга гастрольләреңә? Ничектер менә үзем Татарстанда яшәсәм дә туган як тарта бит. Теге рәхәт булса да торган җир, сагындыра туган ил. Ничектер менә минем бөтен менә 80-85% минем булган гастрольләрем менә шушы Башкортстан ягында. Чиләбе ягында, Оренбур ягында, Башкортстанда. Менә кайтып китәсе килем өчен ки минем реклама ягыннан да туган тел каналлары күрсәтеп тора безнең җырларыбызны, клипларыбызны. Менә әле минем былтыр клип төшердек үземнең туган ягымда. Тауларда төшереп бетәдек бу клипны инде. Язлар җиткәч кайтырмын дигән бик матур җыр. Бу җырны мен шул мәрхүмнән кем җырлый торган иде. Һәм мин максат итеп куйган идем. Исән сау булып сәхнәгә чыксам, артист булсам, мин бу җырны бер качан да үземнән калдырмыйм дип. Бу җыр менә ниһаять, мин бу җырны 15 ел башкарам менә сәхнәдә. Менә былтыр, менә быел татар, башкорт тамашачыларының мәхәббәтен яулап алды дип мактанып әйтәсем килә. Чөнки матур ТВ каналлары, туган тел каналлары менә безнең җырларыбызны биреп торалар. Менә генераль директор Азат Галимнуровичка бик зур рәхмәт, аның хезмәткәрләренә бик зур рәхмәт, сезгә менә Зифа апа рәхмәт, безнең җырларыбызны шундый тамашачыларга җиткергәнегез өчен. Һәм дә алдагы планнар менә янып киеп йөрибез.
Быел менә башкаларыбыз Уфа тамашачылар алдында да имтихан тотачакмын мен 5-нче, 6-нчы, 7-нче ноябрь көннәрендә Орион мәдәният сараенда демада булачак. Умпо мәдәният сараенда һәм 7-нче ноябрьдә менә элекеге Узымик менә РТИ яшьләр балалар филармониясендә минем концертларым булачак. Анда инде менә без анда зур коллектив белән чыгыш ясаячакбыз. Илсияр Зарипова безнең чаллы җырчысы, чаллы сандугачы, бик моңлы матур җырчыны алып киләм әле Уфага. Без инде аны бер 8 ел алып килгән идем. Миңа бик күп хатлар яздылар аның турында да. Менә быел да Уфага Илсияр Зарипованы алып килеп ала бирсә. Менә шундый инде без белгән Ирек Зарипов. Тынгысыз, нинди җылы сүзләр, рәхмәт әйтеп килгәнеңә. Сиңа яңгыратыйм икән хушлашып Ирек. Лаексың мактауга, тәнкыйтьне дә күтәрәсең, күңелең йомшак, бай, йөрәгең җырлы да, моңлы да. Синең үзең әйтә торганын үзеңә кайтарып кына әйтсәм, булай дип дәшер идем. Сәхнә дөньям эссез югалмас. Табылган утрауларым исемсез калмас. Бу тәңгәлендә матур исемнәргә дә лаек булсын. Без сез яраткан сәнгатькәр Ирек Зарипов дип әйтәсе килә. Юлларың озын булсын, җырларың өзелмәсен, Ирек. Күзгә күз карашып, тапшыру ахырына якынлашты дуслар. Шулай яшик бездә. Максатка каршы барык. Күрик яхшы күрәчәкне, белик беләчәкне. Юлларда каршы алыйк кояшлы, бәхетле киләчәкне. Әлегә шулар алдагы күршүләргә кадәр.